СМС-лар. Кеттілер. Кора, телефон. Бәлки Дим-Димычка яңаны алганнардыр. Уху! Нолик, тукта! Шет! Ух! Артыңа кара! Ой! Дим-Димыч, булыш! Біз сенің телефонны құтқарабыз! Бу менеке түгел. Ой! Катяны калган ул. Катя! Катя! Менә инде киткәнде. Ой, СМС килде. Син аны укырга җыенмыйсыңдыр бит. Юк, билгеле. Бәлки анда кирәкле бер язылгандыр. Дим-Димыч, кеше хатларын укырга ярамый. Ага, аңладым. Монда тагын күп СМС бар. Нолик, аны тизрәк телефоннан айырырга кирәк. Уху! Кусачка, эй! Бу мин, дустың Нолик! Сәлем! Ярдәм итегез! Кусачка. Җитте инде. Өрмәдем. Чыгып кит бүлмәдән. Кит бул. Булды. Телефонны токтан айырдык. Ой, нишләде ул? Эшләми нигәдер. Син аны ваттың бугай. Мин? Кайчан? Әле генә. Әйе, Дим-Димыч, ватык килеш кайтарырга туры киләчәк. Ничек инде? Син кеше хатларын укыганга ватылды да инде ул. Нинди хатлар? СМС шул ук хат инде ул. Бары тик кыска гына. Аларны без бер-беребезгә кесә телефон аша җибәрәбез. Кеше телефонындагы СМСларны уку, гадәти хатларны укыган кебек үк, начар гадәт. Фиксиләр. Телефон эчендә эшләгәндә һәр вакыт колак өчен кияләр. Онысы нәрсәгә тагын? Чит сөйләшүләрне ишетмәс өчен. Аңладым. Ярар, укымыйм бүтән кеше СМСларын. Телефон бит барыбер төзәлми. Нәрсә? Әйтикме үзенә? Тынычлан, Дим-Димыч. Телефонны без сүндереп куйдык. Хәзер кабат тоташтырырбыз. Карале, контакты кубарга тора. Без Катяның йортында яшәгән фиксиләргә хат язарбыз. Алар аны төзәтерләр. Фиксиләр һәр йортта яшиләр. Аларның эшләре бик күп. Я телевизор күрсәтми, я ишек кыңгырау чылтырамый, я кер юу машинасы эшләми, я телефон ватыла. Моннан тыш әле сис тартып, майлап торасы аш-су җиһазлары, бала уенчыклары, тагын бүтән бик күп әйберләр бар. Хәзерге йортлар төрле техника белән шаплап тулган. Шуңа күрә фиксиләр көннәр буе хезмәттә, әсбапларны барлау белән шөгыльләнә. Алар үз эшләрен шул кадәр яраталар, хәтта күрше йортларда яшәүче дусларын, туганнарын онытып та җибәрәләр. Дөрес түгел инде бу. Фиксиләргә ешрак бер-берсенә кунакка йөришергә, хатлар язышырга кирәк. Һич югы сәламнәр җибәреп торсыннар иде. Булды! Эшли башлады! Рәхмәт. Хәзер Катяга шылтыратам да, телефонын бездән үтеп калдырганын әйтәм. Дим-Димыч, син шылтыратасыңмы? Мин? Кемгә? Катяга. Аның телефоны кайда? Дим-Димыч, әфәрин. Ой, җитез дә инде син.
Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясында тәрҗемә ителде. Кем нәрсең ул фиксиләр, әйдәле сер